Шулай ук пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айтты: "Инна мин афдали айямикум йаумаль джумаа". Джумаа күне иң яхшы күннәрегездән булып тора. Фихи хулика адам ва фихи кубида. Джумаа күне шушы күнне адам барлыкка китерелгән һәм шушы күнне адам алейхи салам үлгән, вафат булган. Ва фихи нафхату. وفيه الساقطه بو кндә бергә үрләшәк җыңга көндә исрафил фәришта бергә ирәшә ва фихи сакату яни һәм шушы көндә шушы бергә үргә кешеләр барысда шушы зур тавыштан, куркыныч тавыштан куркып барысда вафат булашар. Барысда үләшәкләр фа аксиру аляйя мин ас Һәм Пәйгамбәрбез сәллаллаһу алейһи ва сәлләм бу көндә дин җыңгыр көндә миңа кубрать салават әйтәгез